үткән елга йомгак һәм яңа бурыстар. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров сираттагы еллык мөрәҗәгатнамәһе менән сыгыш яһана. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Дәүләт йылышы Курултай депутаты Юнир Котлыгужин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юнир Гальманович, шулай итеп, был мөрәҗәгатнамә ул Дәүләт йылышы Курултай депутаттарына гына булһа, ул барлык дөем республика халкына шулай бит. Һәм ул быел бер айга кисектерелде, һәм сикләүләр менән үтте. Нисек һуң дөем халыкка мөрәҗәгат атмосфераһы һакландымы? Безнең республикабызның башлыгы Ради Фәрит улының мөрәҗәгатнамәһе бик урынлы дип исәпләйм. Без бит инде гомердә күргән кеше, менә Совет власты вакытында ла без ел үткәс, менә шу гыйнвар аенда үткән елга эш һөҗүмтәләрен карап, яшәү рәвешен тикшереп, анализ эшләп, шуннан менә киләсәк елга һәм 5 еллыкка пландар төзи торгайнак. Менә шул яктан мин аны бик урынлы дип исәпләйм һәм ковид аркасындагы сикләүләргә карап залда халык сакырылган кешеләр әзрәк булды инде. Шулай булуга карамастан Дәүләт йылышы Курултайның зур залында безнең основной костяк дигәндә депутаттар һәм хөкүмәт хезмәткәрләре булды. Ысынлап та бу мөрәҗәгатнамә Дәүләт йылышына гына кагылмай, бу дөем алганда хөкүмәткә, министрлыкларга, дәүләт комитетларына һәм урындагы администрация органнарына һәм шулай ук барыбызның да республикала яшәгән халкы өчен юнәлтелгән дип исәпләйм. Ягъни бу традициялар дәвам итү инде. Традициялар дәвам ителә. Шулай итеп, елга йомгак яһалды һәм ел ямайдардан булманы. Тәүге сорда коронавирус пандемиясының йогынты аркасында республикала күптәр эшен югалтты. Кайбер шәхси эшкуарлар һәм кайбер предприятиеләр көрсөккә килеп терәлде. Һәм бына шу яктан икътисади үсеш ягыннан республика башлыгы нинди бурыстар куйды? Ысынлап та 2020 ел бик авыр булды. Менә коронавирусный инфекция аркасында күп кенә эшләрне вакытында эшләп булманы. Бигрәк тә апрель, май, июнь айдарында күренде безнең экономикала үсеш биразга тукталып калган иде. Шулай да Россия хөкүмәте һәм үзебезнең Башкортстанның хөкүмәте алган алымдары экономиканы әзрәк төзәтергә ярдәм итте. Бүген менә Ради Фәрит улы үзенең сыгышында әйтте, без менә производственный индексты 19 ел менән сагыштырганда шул тәңгәлдә тоттык дип инде. Ысынлап та көрсөккә карамаенса шулай. Көрсөккә карамаенса, шулай ук авыл хуҗалыгы üstünde de әйтәк уңыштар күзгә күренерлек дип әйтте. Һәм без моны адаккы 5-6 ел эчендә моны икенче тапкыр 4 миллион иген хугып алу тоже бик яхшы күрһәткәс инде. Шулай да мин әзрәк критик яктан әйтергә әйтәм инде. Безнең республика ул һәр вакыт алдынгылар исәбендә булды. Советлар Союзы вакытында ла, Россия Федерация вакытында ла бу күрһәткечләр безнең уже булган ул әйтәк булганды яңадан гына кабатлана. Шуның өчен куйган бурыстары менә 2021 елга һәм 24 елга тиклем бурыстар улар тормышка ашырылып, безнең әйтәк хөкүмәтебез һәм республика халкының тырышлыгы һәм эшкә эш һөйүчәнлеген исәпкә алганда ул барыһында башкарып сыгырга мөмкинчелектер бар. Аткарлык бурыстар куелды димәк безнең алдыбызда. Һез бuna тәнкыйть динегез. Йомгак яһаганда Ради Хабиров ул бит хаталар турасында ла әйтте һәм үзенең хөкүмәтнең эшмәкәрлегенә дә тәнкыйть күзлегеннән карай белде. Буны нисек баһалайсыз? Мин ул әйткән тәнкыйтьләрне яклайм, чөнки моны без
депутат буларак халык менен очрашабыз һәм шулай ук итәкчеләр менен дә очрашып торабыз. Мына республикабызның башлыгы ягынан әйтәйек тырышлык күренә. Мына кайһы бер министерстволар, комитетлар, дәүләт комитетлары һәм урындагы администрация башлыктары эшләп еткермәгәнлектән безнең мына социаль яктан ризасызлыкты тудыра башлана. Шуларның береһе ул еллык өчен түләүдәр. Шулай бит бу проблема хәл ителерме? Бұл еллыкка түләү хакын, конечно, проблемаһын хәл итербез. Мына шул ситуация килеп сыкмаһын өчен именно мына шул хөкүмәттә ултырган, администрациялар ултырган һәм шул ук баш РТС, торлак коммуналь хуҗалыктары, алар бит әзрәк уйлап эш итәргә тиештәр. Мына әйтәйек, ноябрьдә килгән квитанция менән декабрьдәге квитанцияны савыштырганда 40%-тан алып 200%-ка тиклем арттыру ул бит любой ябай кеше аңлап тора. Ул дөрес түгел. Шуның өчен тарифтар үзгәрмәгән вакытта без аның квитанцияларын карап, изүчә әйтеп каранык һәм аңланык инде. Мына шул еллык биргән оешмалар объемнарны күтәргәндәр дә, ул хәзер әйтәләр инде, имеш счетчиктар куелмаган, счетчиктар дөрес эшләмәй, алай итеп халыкты алда булмай. Шуның өчен без мына депутат буларак та без фракциялар каранык һәм шулай ук республика комитеты ултырышында ла карап, без хөкүмәткә, прокуратурага һәм следственный комитетка мөрәҗәгать иттек. Без уйлайбыз инде һәрбер мына шул правоохранительный органнарда һәм хөкүмәт җитәкчеләренә дөрес һәгымта яһап, без халыктан артык алган акчаларны кире кайтарырга тиеш дип исәпләйбез. Һәм ел йомгакларын барлаганда Ради Хабиров Бөек Киңәүнең 75 еллыгына арналган саралар турында әйтеп үтте. Шуларның иң мөһиме Миңлегали Шаймуратовка ниһаять рәсми рәвештә герой исеме бирелүе. Һәм быел шулай ук Бөек Ватан һугышы башлануга һикән ел. Димәк, ветераннарны исләү, уларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча эшләр дәвам итәсәк. Мына сынапта ул Бөек Киңәүнең 75 еллыгы ул республикабызның һәрбер кешеһе өчен зур байрам булды. 9 майда демонстрациялар үткәрә алмасак та, без күреп тордык, һәрбер кеше мына шул 9 май көнде Еңәү паркына барып, һугышта катнашкан солдаттарга куелган памятникларга сәскәләр алып, уларны алдан ремонтлап, мына ул күтәренке көч бирде дип әйтергә кирәк. Ул Еңәүнең бөек юбилее, ул безгә көч көне өстән инде. Бигрәк тә мына Миңлегали Шаймуратовка герой исеме бирү, ул тагыла әйтәйек безне канатландырып ибәрде. Ул бик яхшы әйтәйек күренеш. Лайык шулай бит бу исем. Лайыклы эш булды. Һәм шулай ук сарала бына Миңлегали Шаймуратовтың һәйкәленә проектларның еңүсе һәлә күрһәтелде. Ничек баһалайсыз һәйкәлде? Ул һәйкәл миңа охшаны, бик матур, ысынлап та Башкорт кавалерия дивизияһы үзе Шаймуратовтың һәйкәле охшаны, аты бик шәп матур ине. Мин уйлайым, ул безнең Совет майданын байытыр дип. Бидәп торышлай. Бидәп торасагы. Тагы шуныһы игътибарды ялеп итте. Был бары тик Шаймуратовка гына һәйкәл түгел, уның постаментында шулай ук башка ветераннарга ла шулай ук истәлек һәммәг итеп уларның да йөзе сагалган шулай бит. Мин дә шулай дип исәпләйем. Совет халкының был әйтәйек казанышы, балалар да, улылар да һәм һугыш ветераннарына был багышланган. Шуның өчен мына без үзебезнең яктан ошо әйтәйек тәэсиратләрне халыктың истәлеге итеп хакларга кирәк һәм һугыш ветераннарына, шулай ук тыл ветераннарына
үзебезнең яктан, хөкүмәт ягынан ярдәм кулын һуҙырға тейешбеҙ. Бер кемдә һәм бер нәмәлә онотолмай, шулай бит. Һәм геройдар бүген дә беҙҙең арала. Был йәһәттән шулай уҡ мөрәжәғәт нәмәмән сығыш яһаған саҡта Ради Хабиров коронавирус пандемияһы ваҡытында үҙҙәрен яҡшы яҡтан күрһәткән кешеләрҙе билдәләп үтте. Бына был хәлгә нисек ҡарайһығыҙ? Бына ысынлап та был бик насар ауырыу, аны күрҙек бит инде. Ул ауырыу күп кенә беҙҙең таныштарҙы, туғандарҙы алып китте. Ул мына ошо ауырыу ваҡытында врачтар, медсестраларҙы әйтеп үтте. Ул мин уйлайым инде, улар заслуживать итәләр. Ысынлап та лайыҡ улар был. Лайыҡ, улар маҡтау һүҙҙәренә. Ул бит мына 4 сәғәт буйына шундай комбинезонда һауа үткәрмәгән кейем менән йөрөп, перчаткаларда уколдар эшләйҙәр, ҡандарын алалар анализға. Ул тағы ла өҫтәмә уларҙың һаулығына ла зыян килтерә. Һәм шул уҡ ваҡытта беҙҙең врачтар кешенең һаулығын һаҡларға тырыштылар һәм ныҡ ярҙам иттеләр. Һәм шулай уҡ был сарала хеҙмәт алдынғыларла лайыҡлы баһаланды. Уларҙың да хеҙмәте телгә алынып үтте, хөрмәт менән. Шулай бит. Шулай итеп, Юнир Ғәлмиәнович, дөйөм алғанда ниндәй тәьҫораттар? Дөйөм алғанда мөрәжәғәт нәмәне мин ыңғай хуплайым. Хәҙер инде район, ҡала етәкселәре, хөкүмәт етәкселәре һәм дә ҙур коллективтарҙа ошо мөрәжәғәт нәмә менән танышырға кәрәк һәм һәр беребеҙгә үҙебеҙҙең алда бурыстар алырға, пландар төҙөргә, эшебеҙҙе, тормошобоҙҙы яҡшыртыу өҫтөндә эшләргә кәрәк. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн Башҡортостан башлығы Ради Хабиров йыллыҡ мөрәжәғәтнамә менән сығыш яһаны. Төп тезистар тураһында Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты Юнир Ҡотлоғужина һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.